Сәлем, малайлар һәм кызлар. Сіз Мадагаскар мультфильмдағы Шаян Жулияны хәтерлейсезме? Аны истә тотмыйча булмый. Бүген без әлеге җәнле белән якынрак танышырбыз. Киттек! Мәче сыман лемурлар лемурлар гаиләсенең иң популяр түрі булып тора. Лемурлар бик сөйкемле, кызыклы һәм шаян хайван. Лемурларның фигуралары бик шәп. Аларга бернинди гимнастика да кирәкми. Әлеге җәнлекнең төп горурлыгы беләсезме нәрсә? Аларның бик матур койрыклары. Койрыкларның буе 60 сантиметр. Мәче сыман лемурларның койрыклары аклы-каралы төсләргә буялган. Бәлки алар зебраларга ошарга теләгәннәрдер. Мәче сыман лемурлар бик әйбәт дуслар. Шуңа күрә алар үзләре генә түгел, төркемләп яшиләр. Без синең белән дуслашабызмы? Мәче сыман лемурларга кояштан саклаучы крем да кирәк түгел. Чөнки алар өчен кояшта кызыну ул гадәти күренеш. Ана берсе кояшта кызынырга чыккан. Мәче сыман лемурларның нәрсә ашавы ел фасылына бәйле. Яңгыр сезонда алар җиләк-җимеш белән тукланалар, салкынрак вакытта чәчәкләр һәм үләннәр ашыйлар. Лемурлар белән таныштык, инде хәзер саубуллашсак та була. Киләсе очрашканга кадәр. Пока-пока!